Дәвам итә, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, смс кәгазьләрегезне дә юллый аласыз, аларны зәңгәр экраннарның аскы өлешендә күргән телефон номерлары буенча ТМВ сүзе белән башлап язып җибәрергә кирәк һәм һәрберсе төгәл сәгать тугызга кадәр инде бу Мәскәү вакыты белән безнең күренеп барачак зәңгәр экраннарда якыннарыгыз өчен менә дигән истәлекле күчтәнәч бүләк тә булачак, анысын да онытмагыз. Бары гүзәл җанда гына бәхет чәчкәләре калка, дип яза Флера Тарханова, инде шушы таңда, шушы көндә калыккан бәхет чәчкәләрегез Сулмасын, сүрелмәсен, аның яктылыгы якыннарыгызга да күчсен иде. Римма ханым, менә тарих битләре турында, үзегезнең туган авылыгыз турында чыгарылган, нәшер ителгән китап турында сөйләштек. Кызганыч, әле мин бу китапны укып алырга өлгермәдем. Шулай да менә сез безнең бер әңгәмәгездә әтинең әнигә фронттан язган хатларын калын кәгазьгә катлап-катлап төрелгән төргәкле чормадагы сандык төбеннән үзләре картаеп беткәнче әле алып төшеп укыдык дип язгансыз. Шушы Хатларның бер булса да өлеше шушы китапка кертелмәдеме? Юк, аны, чынлап әйткәндә, Фаил абый сораган иде. Бу хатлар, ниләр турында. Без сеңел белән утырып укыдык та барысын да. Бөтен дөньяга чыгармыйк әле дип. Нишләптер шундый фикергә килдек. Бәлки дөрес тә булмагандыр, чөнки анда теге әллә нәрсәләр язылмаган, бөтенесе шундый матур, шундый чын мәхәббәт хатлары. Менә белмим инде. Бәлки әле үзегез аерым китап итеп чыгарырсыз, кем белә дөньяда. Кем белә, хәзер бөтен кеше китап яза, нишләп без калырга тиеш дип. Дөрестән дә, менә соңгы елларда, бигрәк тә менә шушы бер-ике ел эчендә үзенең шәҗәрәсе, нәсел-нәсәбәсе белән кызыксынучы яшьләр дә бик арткан һәм шушы шәҗәрәләр турында китаплар да дөнья күрә башлады. Монысы инде сөендерә торган гамәл. Әйе, әйе. Шушы хатлар да инде, шәт, иншалла, китап булып дөнья күрер дип өметләнеп Алла калабыз. бирсә, Алла бирсә, Ходай кушсын. Алдагы тәбрикләү сүзен дә укып алыйк. Бик гыйбрәтле язмышлы ханым сурәтләнә монда да. Кадерле әниебез, Мамадыш районы Арняш авылында авылында җәйнең иң матур көнендә, 1927 нче елның 26 нчы июнендә дөньяга килә. Тормыш юлы бик гыйбрәтле газизебезнең. Сугыш хәбәрен алганда Донбасс якларында яшәгән чаклары була. Көч-хәл белән кире туган якларга кайтып урнашалар. Ул чакта тәрәзәләре кадакланган өйгә кабат җан өрүнең авырлыкларын үзе генә беләдер. Инде илләр тынычланып, әтиебез белән гаилә корып, балаларга сөенеп яшәгән вакытта 42 яшендә тол кала кадерлебез. Әмма сигез баласының берсен дә ким-хур итми үстерә, зур юлга чыгара. Бүген ул энем Григорий һәм киленебез Анна тәрбиясендә яши. Аларга барлык туганнар исеменнән рәхмәт. Әни диеп әйтер кешең булу зур бәхет, сау-сәламәт бул, йөзләреңнең нуры сүнмәсен. Син булганда, әни, без бәхетле, синең өчен бу назлы сүзләр. Гомер буе безне иркәләде җылы сүзләр һәм нурлы күзләр. Иң изге теләкләр белән җиде балаң, тугыз оныгың, дүрт оныкчыгың, кияү һәм киленнәрең исеме исеменнән Казанда яшәүче олы кызың Мария. Матур тәбрикләү сүзе. Әйе, бик матур. Җырларны инде бергәләп сайларбыз. Без әле алтылы санын гына ачып өлгердек. Ничәнчене ачып карыйбыз? Алтыны ачкач, бишен дә калдырмыйк инде. Янәшәсендә. Моңаеп калмасын Лилия Муллагалиева башкаруындагы җырыбыз Мамадыш якларында шушы күркәм юбилеен билгеләүче ханымга хөрмәтне яңгыр.